Тапшырының алдағы котлау сәлемен біз Пенза шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 35 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Рәхимов Ринат Рафаил улы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Лилия Аббасовна, кызлары Ясмина һәм Асманур, улы Рахим, әти-әниләре һәм барча туганнары да котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Йөрәгемне урлап алган якын кешем Пенза өлкәсе Никольск районы Ахматовка авылында Рәхимовлар гаиләсе Рафаил Рафик улы һәм Дания Мизбах кызының беренче көтеп алынган балалары булып якты дөньяга аваз сала. Шук, шаян һәм акыллы, тырыш бала булып үсеп, 1996 елда мәктәп бусагасын атлап керә. Язмыш аларга 10 яшендә әти-әнисе һәм сеңелесе белән Неверкино районы Карнавар авылына күчергә язган булган. Әлеге авылның урта мәктәбен уңышлы килеш тәмамлап, 2006 елда Пенза шәһәренең Пенза дәүләт университетының Политехник институты исәпләү техникасы факультетына укырга керә. 2011 елда институтны тәмамлый, инженер-программист белгечлеге ала. Шул ук елның декабрендә армияга китә. Новгород өлкәсендә илебез алдында булган хәрби бурычын намуслы килеш үтәп, 2012 елның декабрендә сержант дәрәҗәсендә кайта. 2013 елның мартында Пенза шәһәренә күчеп килеп, хезмәт юлын банкта башлап җибәрә. Хәзерге вакытта да шул ук оешмада хезмәт эшчәнлеген дәвам итә. 2013 елның ноябрендә яраткан яры мин Лилиягә өйләнде. Мәхәббәт һәм хөрмәт тулы никахта ике гүзәл кызларыбыз Ясмина һәм Асманур, улыбыз Рәхим туып, хисләребезне тагын да ныгыттылар. Кадерлем, минем бергә үткән ни бар көннәребездә хәтердә. Тормыш юлымда сине очратуыма мин иксез-шиксез бәхетле. Тормышыбыз бизәкләре, әти-әниләре янәшәсендә наз һәм җылылык күреп матур үсәләр. Алар әтиләре диеп җаннарын бирергә хәзер торалар. Сөеклем, тормыш башлаганда сер түгел авырлыклар да очраттык. Ләкин икәү бергә гел булу сәбәпле без аларны әкренләп җиңә килдек. Бүгенгесе көндә үз фатирыбызда, тату гаиләдә, җылы ояда гомер кичерәбез. Гаиләм дип син көне-төне җиң сызганып эшлисең. Без тырышлыгыңның кадерен беләбез, акыллым. Синең һәрбер эшләгән вакытың безне нык сагынырга мәҗбүр итә. Дус туганнар да сиңа гел сокланып карый, чөнки синең хәлеңнән килмәгән эшең дә юк бит. Бер сүз белән әйткәндә, син чын мәгънәсендә олы хәрефтән ир-ат. Туган көнеңдә ниләр сиңа телим икән соң? Әлбәттә, иң мөһиме җаныңның тыныч булуын, саулыгыңның нык булуын, балаларның бәхетенә күмелеп яшәвеңне телим. Мин сине беренче кавышкан көннәрдәгечә генә дә түгел, ә меңләтә артыграк яратам, сөеклем. Чөнки бергә яшәгән дәвердә мин аеруча сине нык хөрмәт итәргә тотындым. Туган көнең җаным котлы булсын. Ярат, яратыл һәм яратуның ләззәтен татып яшә. Үзе килгән бәхет түгел, эзләп тапкан бәхет, кадерле. Әнә шундый сүзләр вакыт-вакыт телеп ала минем бәгырне. Алтыным син минем, иң кадерлем, сине булдым котлап китергә. Теләгем бер, 100 яшеңә кадәр бары синең белән җитергә. Тап тидерми, икәү бергә яшәп инде байтак еллар үткәнбез. Татлы балаларыбызны тудырып, шушы көнебезгә җиткәнбез. Рәхмәт сиңа түземлегең өчен, сабырлыгың өчен, мең рәхмәт. Язсын алда яратканым минем, бергә яшәүләре ул рәхәт. Хөрмәтле Ринат Рафаилович, матур юбилеегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Minем,
шатлык сибе yüzün жиһанга. Жырчы сандугач мин очар